20 saat 30 minut эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Яз иртә килгәч, янгынга каршы махсус режим иртәрәк кертелде. Беренче яшел белән үсеп киткәнче шур, нихәтлек узын була, шунхәтлек без инәсендә утырган шикелле, урман хезмәткәрләре. Урманнарда янгыннарны булдырмас өчен республикада нәрсәләр эшләнә? Алия Сабирова күреп кайтты. Электр энергиясын исраф итмәскә, үзебездә җитештерелгән заманча технологияларны кулланырга. Фән белән кем шөгыльләнә, үзенең карарларын күрсәтә алмый. Шуның өчен аны күрсәтергә кирәк, яннары аны кемдер сатып алырга тиеш. Энергетика тармагында чит ил продукциясын үзебезнекенә алыштыру буенча нинди эшләр башкарыла? Ачылыш тантанасында һәм күргәзмәдә Илдар Сафиуллин булып кайтты. Күгәрек диварлар ишелергә торган түшәм. У меня ушусында астма началась, кашляет. Без этого сейчас не ходит. Форумын хурамында яшәүчеләр каягына мөрәҗәгать итсәк тә, безнең проблемага күз йомалар диләр. Аларның яшәү шартларын Чулпан Касымова күреп кайтты. Роберт Миннуллин истәлеген мәңгеләштереп. Мин Җәлил дә була алмадым, мин Токташ та була алмадым. Һәм әйтә, Роберт Миннуллин булуда бик авыр әле монда. Бүген Казанда Роберт Миннуллинның яңа китабын тәкъдим иттеләр. Тарихи җыентык битләрен Рүзәл Шәрипов та укыды. Холыгара яңалыктан башлыйк. Бүген Рөстәм Миннеханов эшлекле сәфәр белән Түркменстанда иде. Иртән ул Ашхабад шәһәрендә әлеге ил президенты Сердар Бирди Мөхәммәтов белән дә очрашты. Ике арадагы хезмәттәшлекне киңрәк җәелдерү хакында сөйләштеләр. Аларны товар әйләнеше күләме канәгатьләндермәй, безнең мөмкинлек зуррак диләр. Хәзер Түркменстанда Татарстанның машина төзелеше, нефть эшкәртү оешмалары уңышлыгына эшләп килә. Татарстан өчен ислам дәүләтләре белән хезмәттәшлек итү һәрвакыт алдынгы юнәлешләрнең берсе булды. Россия ислам дөньясы Казан форума моның өчен яңа мөмкинлекләр ача дип белдерде Рөстәм Миннеханов. Я доложил о ходе проектов, которые реализуют наши нефтяники, наши машиностроительные предприятия, рассказал о нашей работе в гуманитарной сфере, особенно в образовательных программах. Ну и договорились о ряде новых направлений. Это, конечно, и газохимия, это и, конечно, IT. Сфера. Надо расширять наши экономические контакты. Здесь все условия для наших предприятий созданы. Республика рәисе, шулай ук Түркменстанның халык мәслихәте милли киңәш рәисе Курбангулу Бирди Мөхәммәтов белән дә очрашты. Ул аңа Татарстан һәм Түркменстан арасындагы хезмәттәшлекне ныгытуга керткән өлеше өчен рәхмәтен белдерде. Курбангулу Бирди Мөхәммәтов та республика рәисенең бу өлкәдәге эшчәнлеген билгеләп узды. Алар нефть, газ кудыру, химик продукцияләр кертү юнәлешләрендә хезмәттәшлекне арттыру турында фикер алышты. Рөстәм Миннеханов санкция шартларында да Түркменстан һәм Россия арасында элемтәләр югалмады белдерде. Әңгәмә барышында мәдәният, мәгариф һәм туризм өлкәләренә дә игътибар юнәлтү мөһимлеге турында сүз булды. Хәзер бездә Түркменстаннан 6000-нән артык студент укый. Бүген халкыбызның яраткан артисты Олпат театры әһеле Равил Шәрәфиевка 85 яшь тулды. Республика җитәкчелеге яраткан коллективы һәм тугры тамашачы саны үзе гомере буе эшләгән Галиәскәр Камал театры сәхнәсендә котлады. Мәскәүдә Щепкин исемендәге югары театр училищесын тәмамлап, Равил Шәрәфиев 1961 елда Казанга кайта. Аның иҗат юлын сәхнәдә узган гомере дияргә була. Хәзердә 2 спектакльдә уйный әле. Җылы, ихлас чарадан безнең репортаж. Фаида Равил Шәрәфиевнең фотолары ул монда төрле образларда. Яшьлектәге, хәзерге рольләре тамашачысы барысын хәтердән кичерә. Шәрәфиевне яратучы тамашачы бихисап. Бу тантанага билетлар да калмаган, әллә кайчан сатылып бетә. Равил абый безнең ул актаныш кияүе. Без аны бик яратабыз. Бөтен уйнаган рольләрне карап барабыз. Бик тә яратабыз. Равил абыйның бөтен ролен дә яратабыз. Әлдермеш театрындагы Әҗәт ролен бик сагынабыз. Шуны хәтле матур уйнаган и бөтен кешенең күңеленә кереп калды. Равил Шәрәфиевне республика җитәкчелеге исеменнән юбилее белән котларга Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев килде. Ул юбилярның хатыны Рушания ханыма чәчәк бәйләмен тапшыра. Артистның төп таянычы терәге ул. Равил ага үз тормышындагы иң кадерле бүләк ди.
85 яшьлек юбилейн сәхнәдә каршылау да артист өчен зур бәхет. Дөрес, ул үзе моны юбилей дияргә яратмый. Бу чараны хисап кичәсе дип атый. Бу юлы дәрсләргә атланып чыгар икән дип сөйләштеләр. Үз аягым белән чыгуга җитми икән. Равил Шәрәфиевка республика рәисе юллаган котлау сүзләрен укыйлар һәм сәхнәгә Минтимер Шәймиев чыга. Шундый артист булырга тиеш. Шундый шәхес булырга тиеш. Тормыш бит ул катлаулы. Безнең тормышта бөтен халыкны ярата торган халыкны шаны. Аны инде күрәсе килеп, ничек фикер йөртә, ничек тормышның катлаулы сорауларына җавап бирә икән бу дип, моны килеп карау, өйрәнү бигрәк тә итә. Юбилей көннәрендә булса, ныклап тыңлап та отырсаң, бу бик зарур мәсьәлә вакыйга дип әйтергә. Минтимер Шәймиев Равил агага дәүләт бүләге тапшырды. За особый вклад в развитие театрального искусства, многолетний плодотворный творческий деятельность орденом Дуслав награжден артист драмы государственного бюджетного учреждения Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала Шарафиев Равиль Шагапович. Равил ага танылган шепкинчыларның бер вәкиле. Театрда 60 елдан артык эшли. Классик һәм бүгенге көн авторлары әсәрләре буенча куелган спектакльләрдә 100дән артык образ иҗат итә. Беренче театрда Хабиб Рахман, Әлдермештән Әлмәндәрдә Әҗәл, Банкротта Сираҗетдин. Безнең бу артистларның бик бәхетле дип саныйм. Гомумән шепкинчылар белән эшли алганга, Равил абый белән эшли алганга, Шәфринат абый белән эшли алганга. Ул дөнья әдәбиятына бик игътибарлы, бу чит ил әдәбиятына бик игътибарлы һәм бүгенге көндә дә яттан бик күп поэмалар, шигырьләрне яттан сөйли белүче безнең өчен улпат артистыбыз, үрнәгебез. Бүген сәхнәдә аның хезмәттәшләре, якташлары, дуслары һәм тамашачысы котлады. Равил Шәрәфиев сәхнәдәге олы хезмәте белән милли театр үсешенә зур өлеш керткән шәхес. Бөек шул ук вакытта бик гади артист. Равил ага әле дә 2 спектакльдә уйный. Сөясеңме, сөймисеңме һәм бабайлар чуагында. Бу сезон белән иҗади хезмәт юлына нәтиҗә ясауны әйтте. Фәрүзә Мәҗитова, Гөлнар Сайтетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда урман янгыннарын сөндіру станцияларының әзірлігін тикшерә башладылар. Яз иртә килү сәбәпле янгын чыгу ихтималы кискен арта бара. Республикада урманнар тирәсендә быел инде 75 тапкыр кыры үлән, кырлар да янган. Бүген Татарстанга шул уңайдан Идел буе федераль округыннан инспекторлар килде. Алар махсус техниканың төзеклеген, хезмәткәрләрнең әзерлеген дә тикшерәләр. Һәр нәрсәне урынга барып карыйлар. Республика станцияларында кимчелекләр бар микән соң? Табигатьтә ял итүчеләргә нинди кагыйдәләрне истә тотарга кирәклеген Олия Сабирова да җиткерә. Махсус техника кулланырга яраклымы? Хезмәткәрләрнең тәҗрибәсе ни дәрәҗәдә? Тиешле документлар бармы? Янгынга каршы режимга әзерлекне Идел буе округы буенча урман хуҗалыгы департаменты инспекторлары тикшерә. Республикадагы шундый һәр станцияне карап чыгарга ниятлиләр. Коллектив безнең әзер, тәҗрибәле, бар әйбердә җитә. Без хәзер чыгып китә алабыз. Безнең 2022 елда безнең станция обслуживать торган территорияда бер дә пожар булмады. Быел да без шулай дип ышанып калабыз. Проверка проходит с 3 по 14 апреля. Тикшерү 14 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Төбәкләрнең янгынга каршы режимга әзерлеген карыйбыз. Таләпләр күп, хезмәткәрләр укыганмы, тәҗрибәләре җитәрлекме, машина йөртергә рөхсәтләре бармы? Барысы да исәпкә алына. Яз иртә килү сәбәпле быел янгынга каршы махсус режим 1 апрельдән үк кертелде. Узган ел исә 25-ннән генә башланган иде. Татарстанда урманнарга якын урыннарда янгын чыгуның инде 75 очрагы теркәлгән. Былтыр бу вакытта 2 генә була. Язгы каралы биткәннән беренче яшел үлән чыкканча хәтлек период бик авыр период. Анда беглый лизавый пожарлар теге бик күп була. Урман җирендә түгел, без аны шул урман җиренә җиткермәс өчен басуларыбыздан урман белән чиктәш җирләрдә саклыйбыз. Быел республика урманнарын янгыннардан 455 кеше саклаячак, 355 берәмлек махсус техника әзерләнгән. Авиа күзәтү сәгатьләре сонында 20%-ка арттырганнар. Тагын 2400 чакрым озынлыкта полосаларны сөреп чыгачаклар. Ул чирәм яна башласа, ут урманга күчмәсен өчен кирәк. Урманны күзәтү квадрокоптерлар ярдәмендә дә оештырыла. Аларда җир өстенең температурасын үзгәрүен теркәүче тепловизор урнаштырылган. Шуңа күрә янгын булган урыннарны ачыклау тагын да җиңелрәк.
Урманнарда янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бузучыларга штрафлар каралган. Ул физик затларга 30 мең, вазифаи затларга 50, оешма җитәкчеләренә 400 мең сумга кадәр. Аларның битендә беренче кояштан, яздан өстен киемнәрне салабыз, урманнарга, кырларга йөри башлыйбыз дип әйткәндә, һәр кешенең теге беркемгә секрет түгел шашлык үзләренең ничек тә булса түссеннәр дип әйткәндә бер яңгырлар әйбәтләп явып, көндәр җылытып, үләннең үсеп киткәненә. Ел сайын урманнарда профилактика максатыннан кырган ботак, кыйылган яфрак һәм кипкән үләннәрне яндыралар. Бу язда ул булмаячак, көзгә калдыралар. Моны да янгын чыгу куркынычын киметү өчен эшлиләр. Алия Сабирова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда елдан-ел электр энергиясе эшләп чыгаруны арттыралар, әмма кытлыкны һаман җиңә алмыйлар. Энергетика һәм энергияны саклау турында бүген Казанда да сөйләштеләр. Казан Экспода энергетика форумы башланды. Анда Россиянең 17 төбәгеннән һәм Белоруссиядән вәкилләр, гомумән 1000-гә якын кеше катнаша. Форумның төп темасы импортка бәйлелекне киметү. Бу хакта тулырак Илдар Сафиуллин. Энергия башла! Ачылыш тантанасының әнә шулай башлануы символик түгел, турыдан-туры мәгънәгә ия. Төймәгә баскач утлар кабына икән, системада барсы да тәртиптә дигән сүз. Иң тотрыклы булырга тиешле тармак энергетикага багышланган халыкара форумның 1000-гә якын белгечен Татарстан премьер-министрының беренче урынбасары сәламли. Энергетика – это залог успешного развития. Энергетика ул үсеш нигезе. Татарстан өчен энергияны сакчыл куллану, нәтиҗәлелекне арттыру өстенлекле юнәлешләрнең берсе. Хәзер республиканың сәнәгать оешмаларында заманча технологиялар кулланып, заманчалаштыру эшләре бара. Газомотор ягылыгын куллану даирәсе киңәя. Мәскәүдән килгән кунаклар да илнең энергетика тармагындагы үсешендә Татарстанга зур өметләр баглый. Благодатная земля Татарстана. Татарстан элек-электән сәләтле кешеләре белән дан тота. Хәзер исә акыллы фикерләр, кызыклы идеяләр аеруча кирәк. Шулардан чыгып дәүләт сәясәтен булдырабыз. Шул исәптән энергияны нәтиҗәле куллану юнәлеше буенча да. Монда камера бит нәбер бар иншалла. Монда бар, монда хәзер аның әле камилләше бара. Менә бу заманча технологияләрнең берсе үзе йөри торган аппаратны Казан дәүләт энергетика университетында уйлап тапканнар. Ул электр станциясе тирәле йөри һәм бөтен нәрсәне контрольдә тота. Хилафлыклар булса, белгечләргә шунда ук хәбәр җибәрә. Үзләренең станцияларында сынап караганнар, уңай нәтиҗәсе бар диләр. Безнең персоналдан башка станциянең бөтен параметрларын диспетчерга онлайн режим бирергә тиеш. И уже диспетчер уже күреп тора, по станциянең нормальный системада эшләмә, юкмы? Шуңа күрә ул бик мөһим дип атарым яны. Бүгенге күргәзмәдә тәкъдим ителгән менә бу комплекс иң заманча технологиялар белән эшләнгән. Ул үзе газ ярдәмендә эшләй, электр энергиясе һәм җылылык бүлеп чыгара. Теге яки бу җиренә хилафлык килгән очракта чит илдән запчасть кайтартасы дип баш ватасы да юк. Ул тулысынча үзебездә Казанда эшләнгән. Шуңа күрә ышанычлы һәм бик файдалы дип белгечләр. Бу безнең Казан шәһәрендә, Мирный поселогында җыелган. Моның двигателе, безнеке дип әйтергә кирәк. Менә бу Татарстанның кабельләр ясаучы оешмасы. Узган ел товарларга ихтыяҗ 2 тапкырга артты диләр. Бу елларда безнең производствода республикада бик үсә. Шуның өчен потребность кабельной продукции да бик шулай үсә. Сегодня мы рассматриваем вопрос о ходе реализации государственной программы энергоресурсов эффективность в Республике Татарстан. Энергияны сакчыл куллану аның нәтиҗәлелеген арттыру турында Татарстан хөкүмәте утырышында сөйләштеләр. Узган ел республикада электр энергиясе җитештерүне 5%-ка арттырганнар. Шуңа да карамастан Татарстанда сәгатенә 5 миллиард киловатт электр энергиясенә кытлык күзәтелә. Сегодня с участием и представителей федеральных структур, представителей Минэнерго и коллег, которые Ирина Анатольевна здесь, мы обсудим эти вопросы и выйдем на твердый, уверенный поступ решения задач в наступившем 2023 году. Это наша точка роста. Сегодня он... Бу безнең үсеш ноктасы. Алда торган төп бурычларның берсе сәнәгать объектларын, энергия системасын модернизацияләү, аларның көчен, куәтен арттыру. Форумдагы төп максатларның берсе чит ил продукциясына алмаш булдыру. Моның өчен фән һәм сәнәгать бердәм булып эшләргә тиеш. Башкарылган технологияләрне күрсәтү өчен менә шундый форумнар бик кулай. Конгресс выставочной деятельности под программы бар. Небез аны аерым чыгардык. Менә бу монда эш апарылмаса, фән белән кем шөгыльләнә, үзенең карарларын күрсәтә алмый. Шуның өчен аны бит күрсәтергә кирәк. Яннары аны кемдер сатып алырга тиеш, я каядыр кулланырга тиеш. Шуның өчен менә шундый форумнар үтмәсә, нәтиҗәсе булмый.
Республиканың энергетика тармагында тагын бер бурыч интеллектуаль хисап системасын кертү һәм газомотор ягулыгы базарын үстерү. Форум 7 апрельгә кадәр бара. Чара яшьләр көне белән төгәлләнәчәк. Анда стартаплар җиңүчеләрен бүләкләү каралган. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Россиянең генераль прокуратурасы төбәкләрдә урнашкан кортлар йортларын, приютларны тикшергәннән соң бик күп хукук бозулар ачыкланган исемлектә Татарстанда бар. Нигездә янгын куркынычсызлыгы, санитар нормалар үтәлми икән. Кайбер төбәкләрдә пенсионер һәм мөмкинлеге чикле кешеләргә тиешле ташламалы даруларны да бирергә онытканнар. Диспансерлаштыру үткәрелмәгән, инвалид коляскасында хәрәкәт итү өчен пандустар булмый. Хукук бозулар Забайкалье, Хабаровск крайлары, Бурятия, Ингушетия, Архангельск, Брянск, Владимир, Ленинград өлкәләре һәм Татарстанда табыла. Диварлары күгәргән, түшәм ишелергә тора, юыну өчен 21 фатирга бер кран эшли. Җылы су бөтенләй юк. Башкаланың фурманы фурама 25 йортта яшәүчеләр шундый шартларда гомер итә. Бу проблемалар 19 ел элек капиталь ремонт булгач башланды диләр. Кая гына мөрәҗәгать итмәгәннәр, әмма үзгәреш юк. Янәсе идарәче оешма сантехника җиһазларын төзәтүдән баш тарта, яңасын сатып алырга куша диләр. Бу йорт тулай торактан күп фатирлы йорт итеп үзгәртелгән. Хәзер ул кем карамагында, соң аңа кем ремонт ясарга тиешлеген Чулпан Касымова ачыкларга тырышты. Как течет, вон черное все протекает. Суфия Галимова бу йортта 17 ел яши. Яңгыр яуган сайын түшәмнән су үтәде. Берничә тапкыр идарәче оешмага мөрәҗәгать иткән. Алар килеп тикшергән, әмма түбә асты кыры, матчасы сынган дип киттеләр. Төзәтергә килгән кеше юк ди. Когда дождик, вообще прям кошмар. Яңгыр яуганда су түшәмнән ага. Ул матчаны мин төзәтергә тиешменисең. Инде малаем астма белән авырый башлады. Махсус аппараттан башка яши алмый. Идарәче оешма берни дә эшләми. Когда-то образилась, как она называется, шишка или пузо, то есть она уже скоро рухнет. Веткам Теофилиста түшәм ишелер дип курка. Су торбасы үтә торган урын күгәреп беткән. Кеше башына төшәр кебек ди. Ә монда балалар да, өлкәннәр дә яши. Кайсыгына якка карасаң да, диварлар җимерек, бөтен җир күгәрек белән капланган. Ул идарәче оешмага һәм шәһәрнең торак инспекциясенә мөрәҗәгать итеп караган. Файдасы булмагач, үз кеше белән аш-су бүлмәсен цекләндергән, бәдрәфкә унитаз алып куйган. Здесь в общем плане я насчитал 8 местах, кто течет. Монда коридорда гына 8 урында су ага. Аш бүлмәсенә кешеләр акча җыеп ремонт ясадык. Әмма без идарәче оешма эшен башкарырга тиеш түгел. Әлеге котта 21 бүлмә бар. Аларның барысы да менә шушындый бер юыну бүлмәсе каралган. Әмма кран берәү генә. Бәдрәфтә бөтенләй су юк диләр. Шуңа күрә үзләре белән шушылай чиләкләп су ташырга мәҗбүрләр. 2004 елда бу йортта капиталь ремонт булган, әмма сыйфатсыз эшләнде диләр. Шуннан соң түбәдән су ага башлаган. Без җавап эзләп идарәче оешмага мөрәҗәгать иттек. Алар монда яшәүчеләрнең кайберләре бүлмәләренә үзләре су керткән, гомуми канализация торбаларына тоташтырганнар. Бу хукук бозу булып санала. Йорт проектына туры килми диләр. Чөнки бинаны төзегәндә торбалар бу кадәр басымга исәпләнмәгән була. Үз билдекләре белән инженер шелтәрләренә тоташтырганга, җиһазларны соклап тотмаганга күрә төрле проблемалар килеп чыга. Коридорларда гына түгел, бүлмәләрдә дә юеш. Бу йортта бик еш канализация тыгыла. Шуңа подвалны су баса. Водоканал хезмәткәрләре айга 2 тапкыр килеп суыртты. Әгәр кешеләр капиталь ремонт ясауны телиләр икән, фатир хуҗалары җыелыш уздырырга тиеш. Соңыннан протоколны идарәче оешмага тапшырырга кирәк. Аның нигезендә без йортны чираттан алда ремонтлау мәсьәләсен карыйбыз. Бу йорт 1953 елда тулай торак итеп төзелгән. 2006 елга кадәр район карамагында була. Соңыннан аны күп фатирлы итеп үзгәртәләр. Мәскәү районы идарәче оешмасына карый. Алар бу йортны төзекләндереп карап торырга тиеш. Дәүләт торак инспекциясендә капиталь ремонт 2043 елга гына билгеләнгән дип хәбәр иттеләр. Моның өчен йорт хисабында 20 миллион сум акча булырга тиеш. Әлегә 1 миллион гына җыелган. Чөнки монда фатирлар әз. Күпчелек социаль найм буенча яши. Алар ремонт фондына түләми. Чулпан Касымова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Казанга Мәскәүдән 60 йортта китереләчәк. Ни өчен Мәскәүдән Үзәк ипподромындагы тукымлы атларны Татарстан башкаласына күчерү бездәге ат асраучыларны борчуга салган. Бу хакта Реальное время интернет газетасындагы язмадан укый аласыз.
Бүген Фәрит Мөхәммәтшин Түбән Новгород өлкәсе делегациясе белән очрашты. Делегацияны өлкәнең закон чыгару җыены рәисе урынбасары Денис Бакиев җитәкли. Эш сәфәренең төп максаты Татарстанның бушлай юридик ярдәм күрсәтү тәҗрибәсен өйрәнү. Безнең республика Россиянең 9 төбәге белән бергә халыкка бушлай юридик ярдәм күрсәтү буенча бердәм дәүләт порталына кушылды. Хәзер оннан 350 меңнән артык татарстанлы ярдәм алырга хукуклы. Бу проект Россиянең юстиция министрлыгы тарафыннан тормышка ашырыла. Кунакларны шулай ук Татарстанның территорияләренә комплекслы үстерү, шәһәр төзелеше һәм мәгълүмати технологияләр өлкәсендәге программалары да кызыксындыра. Бүген Казанда Роберт Миннуллинның «Мәхәббәтле көзләрем» дип аталган яңа китабын тәкъдим иттеләр. Аңа халык шагыйренең 500дән артык шигыре кергән. Аларны ул үзе туплаган була, ләкин бастырып чыгарга өлгерми. Бу эшкә гаиләсе, дуслары алынган. Ни өчен аның җыентыгы «Мәхәббәтле көзләрем» дип аталганын Рүзәл Шәрипов белде. Dünya матур, нишләсәк тә, янсак та, һәм кисәк тә. Роберт Миннуллинның шигырьләрен кичәдә олысы да, кечесе дә яратып башкара. Үзе исән чакта иҗаты 100дән артык китапка тупланган була. «Мәхәббәтле күзләрем» дигән яңасы әле берничә көнлек кенә басылып чыккан. Яз турында алай шигырьләр юк. Көз турында шигырьләр бик күп. Анда о кешенең халәтен, үзенең халәте булды микән инде ул. Ничек булгандыр, менә ул анда гел сагышлы, гел моңсу, аның яше дә барадыр бит инде, яше дә булгач, күзне дә яраткач, менә шулай шундый исем кушкан инде. 800 битлек бу китапка шагыйрьнең 500дән артык шигыре тупланган. Араларында җәмәгатьчелеккә әле беренче тапкыр гына тәкъдим ителгәннәре дә бар. Монда күбесенчә олылар өчен язылган әсәрләр булса да, Роберт Миннуллин иҗаты аша балаларга да тел ачкычы таба белгән. Әле кичәгенә бер бала, энекәш кирәк миңа, елак кына булса да, бакчага да илтер идем, хәтта ерак булса да дип, менә шушы шигырьне сөйләде. Һәм мин шушы шигырьне сөйләп йөргәч, миңа әниләр тыңладылар, энекәш алдылар диде. Бик нык халыкчанлыгы белән, җырга тартымлыгы, һәм заманча булуы, һәм халыкның йөрәгенә үтеп керә торган аңа булган халыкка булган чакырулары белән истәлекледер, истәлеге. Шигырьләр аны күп кырлы. Анда быйгы да, анда сагыш та бар, анда миллилек тә бар, анда татарлык та бар. Быелның августында Роберт Миннуллинның тууына 75 ел була. Шуңа иҗатташ дуслары, туганнары хәзер аның киң кырлы иҗатын тагын да таныту юнәлешендә эшли. Балалар арасында шигырьләрен сәнгатьле сөйләү бәйгесе уздырыла. Роберт Миннуллин исемендәге фондта ачканнар. Әлбәттә, зур юбилей кичәсе көтелә. Ниндидер, бәлки урыннарда гына, ниндидер район үзәкләрендәге Роберт Миннуллинга багышланган, аның иҗатына багышланган кичәләр булыр дип өметләнәбез. Заманында Сара Садыйкова, Рөстәм Яхин, Резидә Ахияровлар Роберт Миннуллинның шигырьләрен көйгә салган. Китапны тәкъдим итү кичәсе шул җырлар белән үрелеп бара һәм халык күңеленә шуның белән үтеп керә дә. Рүзәл Шарипов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Казанда яз гүзәле конкурсында җиңүчеләр билгеле булды. Ул ел сайын башкаладагы югары уку йортларында белем алучы студентлар арасында уздырыла һәм вузлар арасындагы Татар кызы конкурсына тиң. Катнашучылары Казаннан гына түгел, республиканың төрле районнарыннан, башка төбәкләрдән дә бар. Чөнки республикага читтән килеп укучылар күп. Быел финалда 8 кыз туган телне, халкыбыз йолаларын, тарихыбызны белүдә көчен ачты. Проект яшьләрдә татар мәдәниятенә, гореф-гадәтләренә ихтирам тәрбияләүгә, ана телен популярлаштыруга һәм рухи камиллеккә юнәлдерелгән. Сәләт һәм зәвык тантанасыннан Инзилә Хөсәенова. Сәхнәдә яз гүзәле конкурсы финалистлары, алар үзләре дә яз кебек ягымлы, нәзакәтле, заманча киенсәләр дә һәрберсеннән миллилек бөркелән. Финалга 70тән артык туташ арасыннан 8 гүзәл зат чыккан. Алар башкаладан, Татарстанның төрле районнарыннан һәм Оренбург өлкәсеннән. Кызлар финалга кадәр бер ай дәвамында экскурсияләргә йөри, аш-су, кул эшләре буенча осталыкларын күрсәтә, милли ризыклар пешерә, калфак чигә. Татар кызлары инде элеккедән килгән гореф-гадәтләрне белергә тиеш, аларга тыйнаклык, акыллык сыйфатлары хас булырга тиеш, һәм алар инде заман белән бер аяктан атларга тиеш. Татар кызы кичкенәдән инде ана телен белергә тиеш, әти-әнисенең тәрбиясе белән ул традицияларны, төрле йолаларны белергә тиеш.
Жюри нәфис сүз осталыгы, вокал, бию, актерлык осталыгына карый кызларның тарихны, үз нәсел шәҗәрәсен белүләренә бәя бирә. Шын үзебезнең татар кызларында. Узган елга караганда быел менә сайлап алуда көчлерәктер кебек тоелды миңа. Һәм инде ул шулай булырга тиештер дә, елдан-ел камилләшә бара дигән сүз бу. Кызларыбыз барсы да телне дә белә, гөреф-гадәтләрен дә белә, кул эшләрен дә белә. Без бөтен яктан да, төрле яктан ачылдык менә бу дөньяга. Безнең татар телебезне камилләштерделәр, үзебезнең милләтебез турында безнең белемнәр күбәйде, булган белемнәрен дә тирәнрәк өйрәндек. Конкурсны Казан энергетик университетының студент егет кызлары 2009 елда башлап җибәрә. Хәзер ул 14нче тапкыр үтә. Иске общежитиедә караңгы коридорларда башланган бер проект инде. Ул вакытта бер кем шамалды. Менә Трабара уже югары укытучыларның арасында үзгәрелә торган конкурска аерылды. Максаты татар телен сакларга, татар гөреф-гадәтләрен күрсәтергә. Быел проектның тематикасы заманча, яки инде заманча үткәрсәк тә, беренче чиратта традицияләргә хөрмәт белән карарга кирәк. Әби бабадан калган гөреф-гадәтләргә яратып, аларны хөрмәт итеп яшәргә кирәк. Сәхнәдә Казанның 7 югары уку йортында белем алучы кызлар үз сәләтләрен һәм мөмкинлекләрен ачты. Яз гүзәле исеменә исә Актаныштан Казан дәүләт медицина университеты студенты Сөмбел Газизова лаек булды. Индилек Саинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Акбарс командасы җанатарларын җиңү белән сөендерде. Омскидагы 3нче очрашудагылар авангардтан овертаймда өстен чыкты. Беренче период голларсыз үтте. Тәнәфестән соң исәпне авангард хоккейчысы ачып җибәрә. Аннары Зинатулла Билалетдинов уенчылары икенче алканада үткәрде. Ә менә 3нче периодта безнекеләр исәпне тигезли ала. Овертаймга чыктылар. Киренке көрәштә хәлиткеч голны Вадим Шипачев кертте. Сериядәге исәп хәзер безнекеләр файдасына 2-1. Чираттагы уен җомга көнне узачак. Омскида була. Шәршәмбе көн шундый вакыйгалар белән истә калыр. Чыгарылышыбыз тәмам. Хәзер рекламадан соң һава торыш турында мәгълүмат белән иркә таныштырыр. Исән-имин булыгыз. Кәрим Тинчурин театрында яңа җырлы биюле комедия. Яратам, битте китте. Көн чыгышның сихри бизәкләре, зауклы хыял бизәкләренә үрелгән нәфис алтын сызыклар. Миллионлаган йөрәкләрне яулаган бизәнү әйберләре. Көн чыгышның алтын сихри коллекциясе белән бергә балка. Оператор шилтәрендә ювелирочка телеканалын карагыз. Татарстанның энергетика һәм энергоресурс нәтиҗәлеге халыкара форумы, бай, эшлекле программа, тарма күргәзмәсе 5 апрельдән алып 7-сенә кадәр Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә. Компания Tata Agro-Leasing предлагает сельхозтехнику, сервис и запасные части с отсрочкой платежа до 6 месяцев. Телефон 203 83 00. Как уничтожить колорадского жука? Карада с усиленным эффектом. Убивает и жуков, и личинок. Карада защищает картофель надолго. Данияр Соколов җитәкчелегендәге Камал театры оркестр концертларына чакырабыз. 19 апрельдә зур концертлар залында алар беренчеләр иде премьерасына көтәбез. Программада Сәйдәшев, Җиһанов, Ерулин һәм башка классикларның әсәрләре 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Юмор, җыр һәм Шәпкәев Салават җыр театры Ульян каласына кузгала. 26 апрель Губернаторский сараенда 34-нче сезон концерт тамашасы. Башлана 19 сәгатьтә. Продсклад Победа. Персики консервированные Сандропс 159,90. Манго дольки в сиропе 89,90. Все нужное по низким ценам. В России каждая женщина может позволить себе потрясающий крем Любава каждый день. Любава. Мой любимый крем. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым.
Daniel Master компаниясында язгы бүләкләр дәвам итә. Үзегез теләгән корпус җиһазына 20% ташлама белән заказ бирә аласыз. Ашыгыз, акция бары тик апрель азагына кадәр. Белешмәләр өчен телефон 2-167-166. Киләсе тәүлектә температуралар түбәнәя, кайбер районнарда явым-төшемнәр көтелә. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта Бөгелмә, Бабло, Азнакай, Әлмәттә аязучан болытлы һава 10 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы температура 9 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида аязучан болытлы һава 10 градуска кадәр җылыта. Төньяк-көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта температура 8 градус җылы. Көньяк-көнбатышта Болгарбай, Чүпрәлдә 7 градуска кадәр җылыта. Чиста, Нурлатма, Мамадышта аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми 10 градус җылы. Алдагы көннәрдә синоптик хәл үзгәрми. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Температура көндез 10 градус җылы. Җил төньяк-көнбатыштан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 67%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулай дип исән-имин булыгыз.